Алдагы сәламебез зур ширикле авылында туып үскән. Хәзерге вакытта Самара шәһәрендә 4нче курста укып килүче шибәр кыз Гафарова Гульнур Арслановнага юллана. Матур туган көне белән аны әбисе Хадиша, апасы Алисә үз гаиләсе белән котлыйлар. Үз максатларына ирешүчән, әйткән сүзендә торып, гамәлләрне туры китерүче, бу дөньяны тирәнтен аңлаучы газиз оныгым һәм сеңелебез матур туган көнен каршылый. Балабыз безнең бик матур холыклы, таң калырдай, сыгланырдай гүзәл, ул бар чәчкәләрдән дә матуррак сыман. Алтыныбыз безнең укышында да бик тырыш, бары яхшы билгеләргә генә укый. Безгә карата ул бик игътибарлы, гел шалтыратып, хәлләрне белешеп, бәйрәмнәр белән котлап килә. Без аңа бер генә теләк телибез: саулык, саулык, саулык. Саулык ул озын гомер, бәхет һәм мәхәббәт нурының тамчысы. Күңел күгендә көндә кояш, көндә яз булсын. Җаныңда чәчәкләр атсын, хыялларың һәм изге теләкләрең тормышка ашсын. Шын күңелдән сине тәбриклибез, котлы булсын туган көннәрең. Куаныштан куанышка атлап, шатлык чәчеп, бәхет ит әле. Кадерлебез, киләчәктә мәхәббәтең ташып торсын. Йылдызлы яз күгендә бәхеткәең ак болытларга ашып торсын. Яшәү ялкының һич тә сүнмәсен, мәхәббәтең, хис тойгыларың сүрелмәсен, җан бәгырьдән түгелмәсен. Юлларыңа гөлләр сибелсен. Яшьлек бакчасында чәчәк аткан, ай чәчәге кебек серле син. Җанаклыгың белән сөендереп, бар дөньяны бизәп яшисең. Яздай матур булсын гомер юлың, өметләрең һәр чак аклансын. Янәшәңнән һәр чак җитәкләшеп, саф мәхәббәт, бәхет атласын. Һәр чак сине сыйпап торсын назлы җылы җилләрең, бәхетләргә тулып торсын, котлы һәм мөбарәк булсын бүгенге матур туган көннәрең. Гөлнур, без дә сезне ихластан гүзәл туган көнегез белән котлыйбыз. Һәм якыннарыгыз соралуы буенча Әнвәр Нургалиев башкаруындагы «Оҗмах чәчкәләре» дигән җырны бүләккә юллыйбыз. Баша килүзләре, оҗмах чәчәкләре, мин барыгызга да телим бала бәхете, кайгы хәсрәт күрмәсен балалар. Безне шатландырып торсыннар, безне куандырып йөзсеннәр Алла бирсә. Безгә һәр вакытта терәк булсыннар алар киләчәктә. Тормышны алга үтәреп, балалар туа. Агачта бит үсәр өчен тамырын суза. Саф чәчкәләрем, бәхет кошларым, тормышта зур таянычым siz balalarım. Saf çeşkelerim, bәхет kuşlarım, durmuşta zor dayanışım siz balalarım. Alkışlar balalarga. Bulsa bay bulayır diyen burungular. Kız üstlergen aşılardı ıcımak kapkalar. Saf çeşkelerim, bәхет kuşlarım, durmuşta zor dayanışım siz balalarım. Yaşagırsız kuvanışta isen sağ bulun. Tırsın idi tırmışığız
bäxtge tuly. Saf şeşkelerim, bäxt kuşlarım, turmuşda zor dayanışım siz balalarım. Saf şeşkelerim, bäxt kuşlarım, turmuşda zor dayanışım siz balalarım.